Зарина, сәлем. Сәлем. Кемнең бала чак сурәте төшерелгән икәнен белергә тиеш буласың. Киттекме? Киттек. Беренче. Bu вообще жеңіл. Yok, на самом деле, ауыр деп айтасың. Что-то таный алмайм. Фирдус, что ли? Фирдус Тимаев? Дөрес. Да. Так, Улем. Путин? Әйе. Шыннап. Чынлап. Bu татар кешісі ме? Юк, Дженнифер Лопес. Дженнифер Лопес ме? Дженнифер Лопес менің яраткан актрисаларымның берсе. Дальше барабыз. Тагын да авыррак табырга ярамыйдыр иман. Николай Басков. Дөрес. Алга таба барабыз җәмәгать. Алла. Bu таныш бу. Хания Фәрхи. Дөрес. Һәм Дөнья Тимергалиева диясен, конечно. Бу миңа калса гүзәл ураза. Ну, конечно, это Мәлу.